Olga tabadan barsa haller, işler dizden Tatarcha jırlау деген конкурс әзірлей башларбыз әле. Безнең хәзер 1000 турында сөйләшергә вакыт калмый хәзер безнең. Әле әйтмәсә шуртсны моңына, телекасны хотя бы. Монда проблема икенче. Башта шул инде башта мәктәпләргә бетерәчәкләр. Егетләр кызлар логикасы бик гади. Башта татар мәктәпләрне бетерәчәк инде. Шуның татарча сөйләшү бетерәчәк, татарча җырлау бетерәчәк. Иншалла килгән вакытта 90 елда мен шақаттым. Біз мен ауыл малайы неге автобусқа келіп кірем, сөйлешеміз татарша. Говорите на человеческом языке. Мен бірінші алмайм, мен теге шашынып біттім, өте бұларына яшын соққан сабақ болды. Оказывается, біздің тіл кіші тілі түгір екен. Но ол мәселені бик қат етіп шалылар бастырып орнына қойғанлары почти 20 жылға жетті. Мына монсы белән шуярга ярамый. Монсы инде 90 елга булмаячак. Бу бит кайсыдыр милләткә кушылып яшьтергән милләт түгел, без бит. Мен калса инде бу безне мен булай дип уйлыйм. Бу беренчедән бу ни? Шетләре, теге курс әйтмәшли, теге навшивыз проверяют. Нишләр икән дип. Күрсәттек. Әле нишләр алмадык бит. Замалшалы. Татармы монда татар теле турында мәсьәлә күтәрү, ул теге шебенең тәрсегә бәрлүгенә. Мин әлдә минем башыма килми, мин даже син теге мин бит чыгып флаг кычкырып, бала йөреп бала битне акырып. Теге бу паровозга каршы сәнә күтәрә барган сынак инде. Моны бер генә кеше эшләй алмый. Бу зоррак форматта эшләнә тиешәбер бу. Ничек инде ул шушы илдә яшәп, шушы илнең телнең булырга тиешме, юкмы? Мин шушы ничә шушындай вопрос буларга может дип шакатып утырам мин. Хәдичә ойлар инде. Сез туган тел җырлавын чикбәйрәдегез булмыйча. Юк, без театр белән язып җибәрдек бездә. Туган телне җырлап, но мин белмәйм инде ул миннән бу әллә зур процент китәрә торган әйбер дип исәпләмим. Но ул да кирәктер инде теге шүбесенә шүмәлә. Леш не будет, но монда икенче яктан карар кирәк. Монда сез чыгып җырладыгыз, мин чыгып җырладым, ул чыгып җырлады, алай гына түгел. Монда тирәнрәк карар кирәк. Зур мәсьәлә бу.